Ландыш, рахмет топшырыбызны башлап җибәрик. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Җиһанда 17 март көннәрегез уңышлы үтсен, ниятләгән гамәлләрегез тормышка ашсын дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Саулармысыз, хөрмәтлеләребез, 3 көнлек бу дөньяда нинди генә котышкыч вакыйгалар юк. Ләкин тормыш дәвам итә. Һәм безнең тапшыруыбыз да бары тик уңай тәэсирләр генә алып килсен дигән теләктә без тапшыруыбызны башлап җибәрик. Җырчы, автор башкаручы Мурат Гайсин белән Болгар радиосының Ләззәт концерты хакында сөйләшербез. Агростартап гранты турында Фәридә Яруллина сөйләр. Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәгенең фәнни тикшеренү бүлеге җитәкчесе Рәмзия Гайфетдинова Нәүрүз бәйрәме хакында бәян итәр. Сәләткә нур булган йолдызлар әдәби бәйгесе буенча да кунаклар көтәбез. Аларның берсе Айгөл Вәлиуллина. Актаныштагы сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат эшчәнлеге иҗади проектлар хакында укытучылар Ленар Хусейнов белән Ләйлә Шакирова сөйләрләр. Барыгызга да уңышлар һәм сабырлык теләп тапшыруның кыскача эштәлеге белән танышыйк. Бу Корурман. Кәрим Тинчурин театры беренче татар фэнтези спектаклен тәкъдим итте. Премьерада Алина Юнусова булып кайтты. Аларны инженерияга кагылышлы актуаль сораулар һәм кызык проектлар берләштерә. Казан инженерлар үзәге лицейында 4-нче Симонов исемендәге конференция узды. Хатын-кыз нинди булырга тиеш? Бу сорауга җавапны Динә Саттаров эзләде. 23 февраль үтте, 8 март артта калды. Алда чәчәк бүләк итәрлек бәйрәмнәр калмады кебек. Онытып торам, гафу ит, Ландыш, синең туган көнең бар бит әле. Онытмаганың өчен рәхмәт, Алмаз. Гомумән, чәчәк бәйләмнәрен бүләк итәр өчен ниндидер көнне, сәбәпне көтәргә кирәкмидер ул. Хатын-кызның юктан да күңеле була. Аннан соң чәчәк яраткан кеше усал булмый ди венгер халык мәкале. Чәчәк яратмаган хатын-кыз юк. Усал булмаганы да юк аның. Аңламассың сезне. Ләлә, орхидея, лилия һәм башка күп төрле чәчәкләр. Аларны Русланнан да яхшырак белүче һәм яратучы юктыр. Бу язда француз стилендәге чәчәкләр бәйләмен алырга киңәш итә ул. Катгый кагыйдәләргә таянмыйм, бары матурлыкны үзем күргәнчә туплыйм ди. В букете всегда должен быть какой-то акцент, то есть крупные цветы или цветок, вокруг которого... Чәчәк бәйләмендә һәр вакыт күзгә ташланып тора торган билге булырга тиеш. Ул төп композиция эчендәге зур чәчәк яки кичкенә чәчәк булырга мөмкин. Безнең очракта нигезгә банкси чәчәге алынды, калган чәчәкләр бәйләмне тулыландыра гына. Кайбер хатын-кызлар чәчәкләрне яратмый, моны акчаны бушка әрәм итү дип кабул итәләр. Кайберәүләрдә аларга аллергия, әмма бүген бәйләм билгеле булганча чәчәктән генә тормый. Ул җиләк-җимеш, уенчык, балалар ризыклардан да булырга мөмкин. Мария белән Кристина нәкъ менә шундый бүләкләр ясау белән шөгыльләнә. Чай черный, классический, зеленый классический и... Хатын-кызлар өчен мисалга яшел һәм кара чәйдән торган бәйләм яхшы бүләк. Гомумән, аннан ир-атларда баш тартмас. Бүләк сайлау катлаулы эш булса да күңелгә рәхәтлек бирә, ләкин биредә бер кагыйдәне истә тоту зарур. Якын кешегезгә аның күңеленә хош килә торган, яраткан бүләген бирергә кирәк. Ә моның өчен аның холкын белү мөһим. Шул вакытта гына сезнең бүләк сөенеч китерер. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры Луиза Янсуар белән Резида Гарипова әсәре буенча куелган Корурман спектакленең премьерасын тәкъдим итте. Бу Кәрим Тинчурин театрының 86-нчы сезонында 5-нче премьерасы. Әлеге спектакль татар сәхнәсендә куелган олылар өчен беренче фэнтези, ягъни фантастика. Бирдә тамашачыга мифларның яңаша укылышы тәкъдим ителә. Премьерда хәбәрчеләр бездә булып кайтты. Бу Корурман. Бу язылмаган дастан. Шуның белән ул серле дә, куркыныч та. Бүген Кәрим Тинчурин исемендәге театрда премьера. Биредә беренче фэнтези спектакль куйдылар. Зурлар өчен әкият фэнтези спектакль Кәрим Тинчурин театрына гына түгел, гомумән татар театр сәхнәсе өчен беренче тәҗрибә. Актерлар составы, сәхнә бизәлеше, грим, үзеңне дә образга кертүче Джуно төркеме иҗат иткән көйләр биредә һәр деталь нечкәлекләренә кадәр уйланган. Без бу пьесаны шагыйрә Луиза Янсуар белән бергә яздык.
Bu benim için de, onun için de tevgi işimiz çünkü drama eserleri yazganımız yok idi, drama eserlerine alıngan yok idi. Endi janrına kelgende, ol fantasy janrına bu bizning syujetimiz, bizning geroylarımız fantasy janrına özleri kirip gitti deyip bola. Biz аны махсус менә fantasy piyasa yazabız deyip oylamagan idik. Atam da babam da bu şiirlerine dir tuga kan kıyıp saklagan. Men de tugaşakman. Dağın gerek olsa. Bunda kan күп түгел дейсіздер. Кім сен, кім мен, кім біз? Тирет фәлсәфи уйларға алып кетуші спектакль әлеге сұрауларға жауап табырға шақыра. Bu big felsefi eser. Fantasy janrının bir özünçəligi var. Kayber temalar turunda, belki drama eserlerinde, tarihi eserlerinde aytip silep bulmastırdı. Fantasy ol bizge nişiktir kullarımızını beyləmi. Артем Пискунов күптәнге теләге белән уртаклашты. Аның кабул булганын белгәч, без тагын бер кат хыялларның чынга ашканына инандык. Әлбәттә, сәхнәдә фэнтези кую бик зур җаваплылык. Чөнки сәхнәдә, инде кинога караганда сәхнәдә андый теге алымнар куллану авыррак, ниндидер теге сихрләр куллану авыррак фэнтези булгач, шундый серләр булырга тиеш, белмим, тамашачы кабул итер инде. Үземнең уйнавым турында әлбәттә теге ниндидер Игра престоловлар, Ведьмаклар карап утырганда әлбәттә хыялланасың инде, бигрәк тә бала чакта. Хәзер инде ничек төшерелгәннәрен белгәч, әллә искитми, ләкин хыялланган очраклар булды инде. Менә шундый бер нәрсәдә уйнап карыйсы иде дигән. Даянбей, Сиергел, Абруй, Сыртланбек, әлеге һәм башка геройлар тамашачыларны борынгы заманнарга алып кайта. Biz менә артистлар шушы спектакльгә тотынуга ук, укуга ук безгә нык ошады ул. Чөнки без моны чит ил киноларыннан белсәк, монда хәзер үзебезнең сәхнәдә, татар сәхнәсендә булуы үзе бер кызыклы бит инде. Һәм үземнең ролемә килгәндә, ул катлаулы, ул бикә, ул ру башлыгының бикәсе. Һәм менә миңа шушы мощностьны тотарга кирәк. Менә иң катлаулы ягы шушы булгандыр дип әйтәм инде. Biz кайчандыр бер-беребезне саклар, яклар өчен яратылган идек. Алар безне, без аларны. Дөнья тигез имин иде ул чакта. Аннан көчне бер-беребезгә каршы куллана башладык та, бар нәрсәнең асты өскә килде. Син сайлый аласың. Син хәзер ике дөнья шигендә торасың. Моңарчы гамәлдә булган программаларга өстәмә итеп, милли проект кысаларында яңа проект. Ул Татарстанда фермерларга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Һәм ул агростартап дип атала. Әлеге проектта грант тоткан фермер Фәридә ханым Яруллина бездә кунакта. Ул атлар үрчетә икән. Саумысыз. Хош килдегез. Сез өчен күңелдән котлыйбыз шушы грант тотуыгыз белән. Бик зур рәхмәт. Һәм әлеге программа турында сөйләп үтсәгез иде. Ничек катнаштыгыз, нинди тәкъдим белән чыктыгыз һәм ничек грант тотуга ирештегез? Атларны ярату, атларга айрым мөнәсәбәт ул безнең татар халкының канына сеңгән күренеш. Мин кичкенәдән үк атлар яратып үстем. Үз атлар фермасын булдыру, үз атлар саны булдыру кичкенәдән килгән теләгем ул минем. Хөкүмәтебез тарафыннан агростартап программасы килеп чыккач, мин ул программада катнашырга булдым. Беренче чиратта әле катнашу бер хәл, аның икенче ягында уйларга кирәк, азык-төлек базы булдырырга кирәк, базасын булдырырга кирәк. Һәм шушы сорау белән мин мөрәҗәгать иттем безнең шәһәребезнең администрациябезнең башлыгы Дмитрий Алексеевич Ивановка. Ул миңа грант откан чиракта дәүләт резерв фондыннан җир бирү мөмкинчелеге турында әйтте. Шуннан соң инде мин бу программада катнашырга фикер кылдым. Димәк, сез грантны отып, инде үзегезгә азык-төлек базасы булдырырга теләгәнсез, моңарчы ул булмаган дип аңлыйбыз һәм инде атлар санын күбәйтергә. Шулай бит. Менә откач ул грантларны инде нәрсәгә тоттыгыз чынлыкта исә? Иң беренче чиратта мин Красноярск өлкәсеннән тяжеловоз породасы атлар алып кайттым.
Ничә баш булды бүгенге көндә атларыгыз? Бүгінгісі күнде 100 башқа жетіп келе атлар. Субханалла. Менә нинди өлкәләр өчен кулланасыз атларны? Ул тяжеловоз инде ул йөк ташыр өчен кирәк, аңлашыла. Ит өченме, нәсел үрчетер өченме, чабыш катлары үрчетәсезме? Тяжеловоз атлары чабышқа бармыйлар. Ит үшін, нәсіл үшін, бүгінгісі күнде шуның үшін. Аңлашылды. Гомумән, ниндидер программага катнашырга теләүчеләрне гадәттә документ эше, документлар тутыру эше куркыта. Сезгә ярдәм итүче булдымы? Авырлыклар килеп тумадымы? Авырлыклар килеп тумады дип әйтсәм дә була, чөнки беренче этапта район сельхозуправлениесендә бик зур ярдәм күрсәтәләр. Әгәр дә инде авыррак сораулар килеп чыккан очракта Азык-төлек министрлыгына киләбез. Анда специальный отдел безнең эшләп тә килә. Ул специалистлар бөтен сорауларга да җавап бирәләр. Һәрбер яктан бизнес планнарын тизергә дә, документларын тутырышырга да ярдәм итәләр. Димәк, рәсми яктан тулысынча ярдәм итеп торалар әлеге проектта. Әйе. Оңыш, әйбәт. Менә шул ат үрчетү ул безнең Татарстанда нишләптер әле бик аз. Менә күрше регионнарны алсак, без сулга барык, уңга барык, Чувашта менә күп итеп үрчетәләр атларын, Башкортстан якларында күп икән беләбез. Нишләп бездә ушулай аз дип уйлыйсыз һәм шул өлкәдә эшләргә теләгән фермерларга киңәшегез? Эшләргә теләгән фермерларга киңәшем шул, әгәр дә үзегездә эшләргә ниятегез бар икән, эшләргә көчегез бар икән, ул программалардан куркырга кирәкми. Ул программалардан файдаланып эшләргә кирәк. Аның бернинди авырлыгы да юк. Әгәр дә һәм менә шушы фермерлар белән дә информацион күләмдә эш алып барылса, бездә ул программаларда катнашучылар тагын да күбрәк булыр иде. Билгеле ки, ат саны да артыр. Шуңа күрә фермерларга киңәшем кулланырга кирәк, ул программаларда катнашырга кирәк. Куркып тормаска кирәк. Куркып тормаска кирәк, әйе. Инде ничә ел шөгыльләнәсез? 6 ел. 6 ел эчендә инде сез 100 башка җиткәнсез, менә шул 100 баш атны ничә кеше карап, тукландырып, алар белән эшләп тора? 4 кеше. Субханалла. 4 кеше ничек өлгерәсез? Көне төне карарга кирәкме аларны? Атларны көне төне дип көндез алар көтүлектә айрым бик карарга кирәкми. Әтенле инде көтүлектән кайткач ашатырга, ишертергә, пишән бирергә. Булай көндез алар үзләре көтүдә көтәләр. Авылда туып үскән бала инде ат карауның нәрсә икән белә, ләкин менә шәһәр кешесе өчен бу яңалык булып тоелырга мөмкин. Кунакханәгә килеп, сорауларга матур һәм төгәл җавап биргән өчен бик зур рәхмәт сезгә. Каз канаты кат-кат була диләр, ир канаты ат була. Менә шуннан да ир канаты булырдай атларны хатын-кыз башыгыз белән шулай тәрбияләп, үрчетеп, шушы эш белән шөгыльләнгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Бездә кунакта Чистай районында хатын-кыз булуына карамастан фермер булып эшли башлаган Фәридә Яруллина иде. Кунагыбыз белән саубуллашып, тамашачыларны Казанның Совет районы инженерлар лицейында үткән 4-нче халыкара Симонов исемендәге конференция эшчәнлеге белән танышырга чакырабыз. Аларның барысында инженерга кагылышлы актуаль сораулар, кызыклы проектлар берләштерә. Сүз Симонов исемендәге фәнни-гамәли конференцияда катнашучылар турында. 14-нче тапкыр Казанның Совет районы инженерлар лицейында уза. Быел 200-дән артык катнашучыны җыйды. Кто сегодня присутствует, это дети. Монда катнашучы балаларның барысы да проект эшчәнлеге белән шөгыльләнә. Бу бик җитди эш. Безнең лицейда укучы һәр баланың үз проекты бар. Бүген бу эш укучыларны бик нык кызыксындыра. Конференция эше сыйныф бүлмәләрендә проектларны тәкъдим итү белән дәвам итте. Монда робототехника, химия, биология, информатика, лингвистика, педагогика. Җаның кайсын теле шул юнәлешне сайлау мөмкинлеге бар. Мәсәлән, 8-нче сыйныф укучысы Камил Билалов та үз проектын тәкъдим итә. Акыллы теплицаны ул дару үләннәрен үстерү өчен җайламакчы. Катнашырга теләүчеләрнең саны да үсә, географиясе да киңәя. Быел Екатеринбургта кушылган. В Казани я первый раз. Удивительный, замечательный город. Казанда мин беренче тапкыр шәһәр бик ошады. Бүген халыкара конференцияда катнашам. Үзем уйлап тапкан электрон ярдәмче модели проектын тәкъдим итәм. Ул сәүдә үзәкләрендә янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен кулланыла. Шулай да иң күп катнашучы лицейның үзеннән. Үз куллары белән роботлар, акыллы йортлар, шәһәр макетларын ясаганнар, кызыклы фәнни тикшерүләр үткәргәннәр. В данный момент у людей есть проблемы с временем. Бүген кешеләрнең вакыты бик аз, шуңа күрә без акыллы теплица ясарга булдык. Ул үзеннән үзе су сибала торган итеп җайланган. Шулай ук бу теплица теге яки бу үсемлекне үстерергә теләүче, әмма кагыйдәләрен белмәүчеләр өчен дә яхшы.
Укучыларга карап, аларның укытучылары турында да фикер йөртергә була. Шунысы игътибар алайык, әлеге лицейда яшь мөгаллимнәр күп. Укучылар Аллага шөкер, монда барысы да укыйм дип тора торган, яратып укый торган укучылар, шуңа күрә алар белән эшләү бик тә уңай. Шуңа алар белән зур уңышларга ирешү шулай җиңел бара дип әйтим. Укытуга килгәндә бик җайлы, чөнки монда укучылар дагы бик тә тырышып укыйлар, белем алырга, аларның төрле мотивациялар бар, олимпиадаларда җиңәргә, конкурсларда катнашыр өчен. Укытучыларга килгәндә инде укытучыларга да җайлы эшләргә, чөнки укучылар да безнең юнәлештә баралар дип әйтим. Симонов исемендәге фәнни-гамәли конференция укыту тәрбия эшендә кулланылырга мөмкин булган проектлар өчен ачык. Мәсәлән, Мәскәүдән килгән Дмитрий Шубин да укытучылар өчен кызыклы идея тәкъдим итте. Поэтому здесь акцент на творчестве, причем на самое разнообразное. Бу берничә мультсанаттан торган комплекслы эш урыны, мәйданчык. Ул укытучы тәрбиячеләргә анимация ярдәмендә балаларның иҗади сәләтен ачарга мөмкинлек бирә. Пластилин, балчыктан әвәләп ясау, аппликациялар эшләү, халык һөнәрчелеге һәм мәдәни традициялар белән таныштыру өчен яхшы чара. Техник билимнең сыйфатын һәм престижын үстерү, инженерлык һәм лингвистик компетенцияләрне арттыру. Симонов укуларының максаты шундый иде. Кешенең бәхете үзе бәхетле иткән кешеләр санынча арта бара. Шулай икән, димәк, миннән дә, ягъни пешекчедән дә бәхетлерәк кемне табасың дип язган заманында Юнус Әхмәтҗан. Гафу итегез. Ул әлбәттә инде пешергән ризыкларыгыз ашаган кешене бәхетле итә алса, Нәк шулай. Ашу остасы Резида Хусайнова да безне һәр көнне яңа рецептлары белән куандырып тора. Алда тәмле булсын сәхифәсе. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген бик тәмле имбир кушып булочкалар әзерләрбез, Алла бирсә. Булочкаларны безгә ясар өчен җылытылган сөт, атланмай, йомырка, шикәр кымы, тоз һәм инде шүпрә. Камырына имбирне салырбыз. Имбирне чистартып, мин инде аны вак угыз аша әзерләп куйдым. Эшебезне иң беренче камырдан башлыйбыз. Жылы сөт, аңа инде без шүпрә истибез. Бер йомырка асытабыз. И температурасында йомшартылган атланма истибез. Шикәр кымы кушабыз. Һәм инде гел онытылып кала торган тозны истибез. Һәм әйткәнемчә инде камырга имбирне кушып җибәрәбез. Онны иләдергә кирәк. Иләгән онны шулай әкренләп камырга кушабыз. Әле без бит инде һәр вакытта да имбирне чәй эчкәндә кулланабыз. Чәйгә салып эчәбез, авыртканда. Менә шулай иттереп булочкаларда ясап карый әле. Әлбәттә инде камырны шулай кашык белән генә изеп булмый, камырга кул керергә кирәк, кул кермичә камыр булмый. Хәзер инде бер ярты сәгатькә камырыбызны ял итәргә куябыз. Өстен каплап, biz инде аны җылы урынга куябыз. Менә инде безнең камырыбыз кабарды. Хәзер инде без булочкаларыбызны ясарга тотынабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шулай бер 4 элешкә камырыбызны бүләбез. Каплап куйыйк әле шулай. Хәзер инде камырыбызны җәябез. Табабызны әзерләп куйыйк әле. Табаны майлыйбыз. Камырны 1-3 миллиметрлар шамасында җәябез. Менә шундый безгә түгәрәкләр кирәк булыр. Булочканы ясар өчен 7-8 түгәрәк кирәк була. Без аны шулай берсе өстенә берсен куябыз. Менә 3, 4, 5, 6, менә 7 булды. Хәзер без аны рулет иттереп төрәбез. Урта бер җирен кул белән шулай әз генә менә шулай кысып җибәрәбез.
ябышып китсеннәр өчен һәм инде пычак белән кисәбез. Кискән җирен тагын кул белән шулай тоташтырып җибәрәбез. Әзер булочкаларны инде без табага тезәбез. Ирегән атланмай белән без аны майлап җибәрәбез. Һәм инде без аны шулай ризыгы булочкалар өстенә шикәр кымы белән корицаны бергә кушып сибеп җибәрәбез. Булочкаларыбызны кайнар мичкә куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Кетәсе генә калды. Студиябызга корица исләре таралды. Ризыгыбыз әзер булды. Менә хөрмәтле тамашачыларым, имбир белән пешергән булочкаларыбыз әзер булды. Тиз генә утырып шәйләр эчәсе килә. Сез дә бу ризыкны пешерерсез дип уйлыйм. Шәйләрегез тәмле булсын, исән-имин яшәгез. Күрешкәнгә кадәр. Кунакханәгә рәхим итегез. Кунакханәдә без бүген, ягъни хәзер үк республикабыздагы иң ерак район вәкилләре белән әңгәмә корырбыз. Алар Актаныштагы сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат эшчәнлеге белән таныштырдылар. Алар информатика укытучысы Ленар Хусейнов һәм физика-математика укытучысы Ләйлә Шакирова. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз, хош килдегез. Саумысыз, хош килдегез. Гимназия-интернатның бүгенге көндә эшчәнлеге белән таныштырып үтегез әле. Бүгінгі күнде инде безнең интернатыбызда 156 бала укый. Алар инде озын көн буена шул интернат гимназияда урнашканнар. Безнең инде башта мәле иртән башына инде гимнастика белән тиз зарядка утайбыз аны. Балалар белән аннан соң балалар ашаулар, укулардан соң инде өстәмә дәресләр, дәресләрдән соң инде балалар белән тагы күпмедер инде без үзебезнең чаралар үткәрелә. Атнага бер тапкыр чаралар, көндә үткәрелә чаралар бар һәм тәрбияви чаралар да үткәреләләр. Аеруча шуңа тукталасы килә, 156 бала укый дидегез. Димәк бит инде укый гына түгел, яшәп укый интернат була, шулай бит. Күпмедер өлеше яшәп укый, Күпмедер өлеше дигәнегез, ул кайлардан килә? Республикадан гынамы? Республикадан гына түгел, гомумән Россия буенча килгән балалар бар. Оренбург бүгенге көндә Мәскәү. Һәм инде моның инде электән булды, безнең Казахстаннан булды, Таҗикстаннан булды, хәтта Сауд Арабстаннан да булды. Красноярскидан үзебезнең илебез өлкәләреннән дә инде әлбәттә балалар. Инде менә эшчәнлегенә дә күчик. Нинди юнәлешләргә аеруча игътибар бирелә сезнең гимназиядә? Әлбәттә, ул беренче чиратта тел. Безнең инде татар телебезгә бик күп чаралар, инде аралашу, мөхит безнең үзебезнең телдә бара дип әйтик. Шулай ук чит телләргә, безнең башка түгәрәкләрдә инглиз теле, мәсәлән, төрек теле түгәрәкләре бар инде безнең. Һәм инде башка барлык өлкәләрдә дә, мәсәлән, информатика, шулай ук математикаларга да зур басым ясала. Димәк, без менә бүгенге көндә яңа мәгълүматлаштыру ниләрне калдырмыйбыз. Шул инде робототехниканы алсак та, шул инде программалаштыруны алсак та, шул инде калган математика өлкәләре берсе кимсетелмәй, барса, ни барыла. Яңалык белән аякта барабыз. Шәхсән үземнән генә чагыштырып әйтәм, мәктәп елларында укучылар нишләптер менә ул төгәл фән, физика һәм информатика, математикага кызыксынучан бик артмый балаларда. Сезнең гимназиядә ничек? Безнең гимназия ул бары гуманитар басым ясала дип без әйтәбез инде, әмма дә ләкин математика, физика, информатика белән кызыккан укучыларыбыз да бик күп. Мәсәлән, Ләрнәйлеш алып барган түгәрәкләргә безнең программирование татарча әйтеп бик күп балалар йөри. Шулай ук физика, математикага да балаларыбыз кызыксына. Әйтердем, безнең менә олимпиадаларда урыннарыбыз да, мәсәлән, төгәл фәннәрдән күрсәтә инде безнең ул. Монда инде безгә ярдәм итә күпмедер проект эшчәнлеге. Менә шушы проектлар эшчәнлеге белән дә таныштырып үтәсез. Проект эшчәнлегенә килгән вакытта инде безнең нәрсәсе бар. Фәнне бит үзе әйтмешчә ничектер авыррак, я инде ничектер кыйнрак, я нәрсәсе бар.
Шуның өчен дә проект эшләрендә без ничек итәбез, кызыклы алабыз да материалны, бала укучыларга күрсәтәбез, аларны карыйлар да, шуннан кызыксынып китәләр, бу фәнгә кызыксынып китәләр. Төрле бала бар. Берсе кызыксына гуманитар белән, берсе кызыксына төгәлрәк фәннәр белән. Шуңа кайсы балага кызыграк бу фәннәр, ул шуннан карап киреп китә инде. Бөтен фәнгә ничек җәлеп итүдән башлап. Иҗади проектларыгызда бихисап алар ниндиләр? Моныңчы булганнары күп, менә инде хәзер Лилә сөйләп китереп, икесе турында, соңгысы турында мин сөйләп китерәм. Киләсе безнең проектлардан иң беренчесе 16 апрель көнне безнең булачак Харун Фест, ул безнең Харун Таҗиев исеменә багышланган фестиваль. Анда безнең мәктәп укучылары үзләренең проектларын күрсәтәчәкләр, районыбыздан, республикадан килгән кунакларыбызның үз проектларын күрсәтү мөмкинлеге бар инде. Икенчесе ул безнең TEDx 17 көнне булачак, ул лицензиялы, шундай официаль аккаунтта чыгачак, аны видеолары безнең куелачак инде интернетка. Анда безнең килгән кунакларыбыз чыгыш ясаячак, без инде аларны чакырдык, алар белән сөйләшергә. Үзебезнең балаларыбыз да инде әлбәттә үзләренең чыгышларын әзерлиләр, төрле телдә, ул безнең инглиз телендә, рус телендә һәм татар телендә булачак. Һәм инде шул өстәвенә инде без менә бу елдан шул сөйләштек, Шекспирны куеп карыйбыз. Без менә Шекспирның 4 әсәренә үзекләр куйдык. Инде әсәрләре үсәр булмаса. Ричард 2, Ричард 3, Макбет һәм инде Субханалла, бөтенесе фаҗига. Бөтенесе дә тарихи фаҗигалар. Сездә фаҗига. Әмма ләкин һәрберсендә бар фәлсәфә һәм шул фәлсәфәләрне без берләштереп тә бер җепкә кигезеп инде шундыйрак ни куйдык. Анда хакимлек турында сүз бара. Хакимлек ул нәрсәсе белән кирәк, һәм нәрсәсе белән авыр, һәм хакимлек өчен көрәш кирәкме бу? Шулар әсәрләрнең берсендә дә инде урысчадан әйтелгән ул бер җөмләсе бөтенебезнең дә исендәдер. Поглядим, не сделает ли власть его другим дигән төшенчәне бөтенебез дә белә. Шекспирга именно Шекспирга ябыштырсыз, бу көндә инде Шекспир язганнан соң инде әллә нәрсә китереп чыгармалар. Шекспирдан барса шуңа Шекспир башын язып бетергән. Һәм беренчедән, икенчедән һаман да шул балаларны кызыктыру. Ул театр кую бер төрле булса, театр мәдәният сәнгать булса, икенче караганда ул тәрбияви чара. Без балаларны күп мәдәни сәнгатькә тәрбиялибез һәм шул вакытта инде Шекспирны без барыбыз белергә тиешбез. Шуннан да бик кызыклы проектлар тормышка ашырыла. Инде тамашачыларыбызда да әлеге гимназия интернетта үз балаларын укытырга теләүчеләр табылгандыр. Сезнең гимназияга кабул итү шартлары нинди? Экзаменнар бирергә кирәкме? Яки укып чыккач актаныштә эшкә калырга кирәкме? Безгә укырга керер өчен әлбәттә экзаменнар бирергә кирәк. Без 5нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка укучыларны җыябыз. Хәзерге вакытта инде безнең менә тиздән дип әйтик, без әзерләнәбез инде ул чарага. Экзаменнар башланачак май аенда, безнең менә 16нчы, 17нче майларда һәм 31нче майда экзаменнар булачак, кабул итү булачак. Шулай ук безнең бар мөмкинлек үзебезнең гимназия сайтында кирип эшләп карарга, мәсәлән, башка елгы тестлар нинди булган, экзаменнар нинди булган, карап алырга мөмкин. Укуга килгән вакытта инде актанышта үзегез беләсез, татар мөхите, татар культурасы, татар мәдәнияте, шуңа инде безне укырга чыгарып калабыз укучыларны, әти-әниләрне, кемнәрнең балаларында татар зыяларын ясайсы килсә, безнең инде максатыбыз шул, татар зыяларын үстерү. Рәхмәтегез, гуманитар гимназия. Ялгышмасак, республикада татарлар иң күп яшәүче һәм иң күп татар телендә сөйләшүчеләр Актаныш районында. Кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт, Актаныш районына күп сәлам, ерак араларын якын итеп килгән өчен бик зур рәхмәт, исән-имин кайтып җитеп. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Матур укыту һәм белем бирү эшегезне дәвам итәргә насыйп булсын. Сезгә дә уңышлар. И хатын кыз, и изге зат, син җирнең фәрештәсе. Сүзләр аздыр, килә сиңа хис белән эндәшәсе, күзләрең күл, чәчләрең төн, кирфекләрең ярымай. Кыйгач кашың кош канаты, йөзең алсу алмадай. Әфәрин Алмас. Шагыйрь Наил Касыймов иҗатында хатын-кыз җир фәрештәсе, җир бизәге, җирдәге мәңгелек табышмак итеп сурәтләнә. Хатын-кыз чыннан да мәңгелек табышмак ул. Хатыннарның бөтен матурлыгы бөтен күркә ана булуда дип яза Хати Такташ. Кыю да, горур да ул. Бу гадел шәфкать иясе гаять дәрәҗәдә чибәр дә әле. Алар шундый төрле, кирәк икән йомшак, кирәк икән усал, ярдәмгә мохтаҗ да була белә. Хатын-кызның көче дә, гүзәллектә һәм әдәплектә.
мы живем в самое счастливое время, именно чтобы родиться женщиной. Хатын-кыз булып туу өчен иң яхшы вакытта яшибез дияр идем. Тарихка күз салсак, электә хатын-кызга катгый таләпләр куелган. Хәзер алар күп нәрсәгә ирекле карый ала, үз фикерен җиткереп, теләген белдерә ала. Иркен булу, ул үз-үзеңне гармониядә тоту, ниндидер эчке халәтеңнең тыныч булуы. Бу кыюлык һәм үзеңә җаваплылык алу. Моның өчен даими үз өстеңдә эшләү кирәк. Счастье женщины зависит от мужчины, который рядом Хатын-кызның с ней. бәхете ир-атка бәйле дип саныйм. Һәм яраткан шөгыле булу. Ул бит назлы, кайгыртучан, әйбәт хуҗабикә дә, эшендә дә уңышларга ирешүче. Женское счастье, оно ведь у всех разное. Һәр кемнең үз бәхете. Үзеңне ничек бар шулай кабул итә белергә кирәк. Хатадан беркем дә хали түгел. Ул очракта да кичерә белергә, үзеңне гаепләп яшәргә кирәкми. Елап, үзеңне бераз ачуланып ал да оныт. Кешеләрне гаепләп үз хатаңны таный белмәүдән начар. Янәшеңдә кадерле кешеләрең бар. Алар исән, сау сәламәт. Шуннан бәхет табып, начар уйлардан арынып, гомер кадерен белеп яшәргә кирәк. Я считаю, что роль женщины в обществе, она... Төп роль хатын-кызга бирелгән дип саныйм. Матурлык, әдәплек, гаилә җанлы булу. Нежная, женственная. Да. У нас очень много в голове, но когда мы это... Кеше бик күп уйлый, мең төрле фикер белән яши. Үзеңне карау, физик яктан шөгыльләнү, аларда буталмау, проблемаларны чишү юлларын табарга ярдәм генә итә. Мисалга, Скандинавия йөреше, бию белән шөгыльләнү. Баласы бәхетленең анасы бәхетле диләр. Гаиләсе түгәрәк икән, хатын-кыз бәхетле. Начар уйларны, үпкәләүләрне никадәр авыр булса да җибәрә ала икән, димәк бәхетле. Һәр нәрсәдән уңай әйбер күрә белү, дөньяга, якыннарыңа, иреңә, балаларыңа да дәва белдермәү, гомумән рәхмәтле була алу. Менә монда да бәхет төшенчәсе ята. Тормыштан ләззәт алып яшәргә генә кирәк. Бүгенге көндә тырнакларга маникюр ясау гадәти күренеш. Хатын-кызлар гына түгел, хәтта ирләр дә маникюр салоннарына йөри хәзер. Нәкъ шулай. Тарихка күз салсак, борынгы Мисырда тырнак төсенә карап, кешенең нинди катламда булуын билгеләгәннәр. Байлар күзгә ташланып торган төсләрне кулланган, ярлыларга тырнакларын тонык төсләргә генә буярга рөхсәт ителгән. Безгә шул ярлыныкка килешә инде. Япон маникюры нәрсә уланыш, беләсеңме? Мәгълүмат алдагы видеоязмада. Конничива. Тырнакларның сәламәт булуы хатын-кызлар образының аерылгысыз өлеше. Аларның сәламәтлеге өчен А, Е, Д, Б витаминнары булган крем я файдалы майлар сөртергә кирәк. Күп хатын-кыз маникюр процедурасының асылын белеп бетерми. Аның төп максаты тырнакның сәламәтлеген саклау. Ә декоратив буяулар асылында йомгаклау өлеше генә булып тора. Тырнаклар кешенең сәламәтлегенең күрсәткече булып торалар. Әгәр дә аларның төсләре тоныкланса, икеләнә башласа, тиз сунучанга әйләнсә, димәк организмга микроэлементлар җитми. Андый очракта микроэлементлар күп булган продуктларны ашарга тәкъдим ителә. Мәсәлән, кара ит, куян ите, тавык итләре, балык, сөт продуктлары, сырлар, шикләвек, кара яшел төстәге яшелчәләр, кара бодай ашарга тәкъдим ителә. Тырнакларның торышы ул кеше организмда баручы процессларның көзгесе. Ул үтә күренмәле, төбендә айчыгы сәламәт ак төстә булырга тиеш. Тырнак күбесенчә кератин оксымнан төзелгән, ныклылыгы өчен дә ул җавап бирә.
Тырнакларны ныгыту өчен атнасына 2 тапкыр суга туз салып 5 минут утырсагыз да шифасы булачак. Биогель, акрил гель-лак тырнакларны матур тотса да, алардан кай вакыт баш тартырга кирәк. Чөнки тырнаклар да ялга мохтаҗ. Моңа алмашка япон маникюры килә ала. Японский маникюрда тырнакларга гель-лакта, гади лакта сөртелми. Минерал матдәләр, калий һәм магний белән баетылган 2 төрле состав кулланыла. Мондый маникюр тырнакларны тукландыра, ныгыта, матур ялтырау бирә һәм иң мөһиме су үткәрә. Моны икенче төрле хәләл маникюр дип атыйлар, чөнки юынганда тырнаклар суны үткәрә торган була. Бүгенге көндә япон маникюры технологиясе тырнакларны яңадан торгызуның иң нәтиҗәле ысулы булып санала. Чөнки барлык процедураларда бары тик табигый үләннәр, үсемлекләр экстрактлары, диңгез суы һәм кварцлы минераль пасталар куллануга нигезләнә. Тапшыруыбызны кунакхана сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бездә кунакта Республика традицион мәдәниятне үстерү үзәгенең фәнни тикшеренү бүлеге җитәкчесе Рәмзия Гайфетдинова. Рәмзия ханым, исәнмесез? Хәерле көннәр. Саумысыз, хош килдегез. Әлбәттә, без язга аяк бастык. Яз инде ул бөтен кешенең күңелен, кәйфен күтәрә торган ел фасылы, чөнки табигать яңара, яшәрә, һәм без кешеләр дә моны уңай кабул итәбез. Иң беренче зур бәйрәм ул Нәүрүз. Нәүрүз мөбарәкбат. Нәүрүз гомумән нәрсәне аңлата? Шул хакта сөйләгәле без фән ягыннан. Яхшы. Нәүрүз сүзе ул фарсы таҗик телләрендә яңа көн дигән мәгънәне белдерә. Ул Нәүрүз сүзе 2 тамырдан тора, нәү һәм рус тамырларыннан. Нәү ул яңа дигәнне белдерсә, рус сүзе инде көн, кояш мәгънәсендә йөри. Ягъни безнең бит ул 22 мартка туры килә, 21-22 март көннәренә туры килә Нәүрүз бәйрәме. Әлбәттә, көн белән төн тигезләшкән вакыт. Әйе, Нәүрүз бәйрәме бездә 21 мартта көн белән төннең тигезләшүе, көннең төнне җиңеп чыгуы, ягъни язгы озыная баруы һәм язгы кояш торгынлыгы көне белән бәйле. Исегездә калдырыгыз, әгәр дә арагызда белмәүчеләр булган икән, 21-нән 22-сенә бөтен Татарстанда бездә Нәүрүз кояшның айны, ягъни көннең төнне җиңгән вакыты. Әлбәттә. Рәмзия ханым, бүгенге көндә бәйрәм итүнең нинди йолалары, гореф-гадәтләре сакланып калган? Бүгенге көндә Нәүрүз бәйрәменең Татарстан җирлегендә без төрле чыгынаклар аша, Нәүрүз тояклары, аннан соң Нәүрүз бәйетләре, йола уенчыларның кайбер үрнәкләрен таптык. Мәсәлән, Нәүрүз тоякларына килгәндә 1970 елда күренекле этнограф галим Рәмзия Мөхәммәдова Саба районы фольклор-этнографик экспедиция вакытында Нәүрүз таягы табып ала. Нәүрүз таягы ул 10-15 метрдан торган Нәүрүз теләкләре язылган төргәк. Бүгенге көндә бу нөсхә Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының мирасхана бүлегендә саклана. Безнең җирлектә күбрәк мәгърифәтче галим Шәһәбетдин Мәҗәни сүзләре белән әйтсәк, безнең якта шәкертләрнең өйдән өйгә кереп, Нәүрүз телекләре әйтеп йөрүләре генә сакланып калган диярлек. Шундый үрнәкләрнең берсе Нәүрүз мөбарәк дип аталган бәйет тора. Нәүрүз мөбарәкбат дип әйтеп йөриләр ахрысы. Нәүрүз мөбарәкбат әйткән барай. Аш ишеген без киләбез, Нәүрүз әйтеп киләбез. Хәер дуга кылабыз, аш-сый көтеп калабыз, Нәүрүз мөбарәкбат. Һәм шушы яшь җилкенчәкләргә хуҗабикәләр төрле азык-төлекләр бирергә тиеш булганнар, әлбәттә. Әгәр дә инде беренче өлештә без күрсәк, шигырьнең алар теләк теләгәннәр, инде теләкнең үтәлүе булып, төп шарт корбан бирүдә, ягъни аларга күчтәнәч бирү торган. Алар әле шаяртып тагын дәвам иткәннәр. Нәүрүз әйттек без сезгә. Ник бүләк бирегез безгә? Хәерен бирегез безгә. Яшегез йөзгә, малыгыз артсын көзгә, Нәүрүз мөбарәк дип теләп йөргәннәр. Шулай. Менә бу язга чыккач, андый бәйрәмнәр әле балачактан хәтердә сакланып калганнарын санап китсәк, ул менә күкәй җыю дигән бар кайбер авылларда, карга боткалары дигән бәйрәмнәр бар. Бездә балбал күкәй дип атала ул. Нәүрүзгә катнашы бармы? Яисә бу һәрбер төбәкнең аерым менә шул инде фольклор бәйрәмнәре генәме? Монда Нәүрүзнең карга боткасы белән бутау ярамас. Чөнки ул карга боткасы яз көне беренче кышлар, каргалар килү белән бәйле бәйрәм буларак бездә билгеләп үтелә. Нәүрүз инде бездә Бохара ягына окып кайткан шәкертләр тарафыннан менә бу Нәүрүз тапмаклары әйтелеп сакланып калган. Әле шунысы да билгеле, 20 гасыр башында
Бақый Урманчы, күрнекле рәссам белебезчә, нәүрүзче ролен башкарып йөргән. Ул да билгеле. Безгә Бухарадан килгәнен ачыкладык, шулай да килеп чыгышы кайдан аның? Нәүрүз бәйрәменең килеп чыгышы борынгы гасырларга ук барып таша, күренекле галим фольклорчы Фатих абый Урманчы гомумән аны рухлык җәмгыятенә китереп бәйли, чөнки борынгы мифологик карашлар буенча язгы табигатьнең уянуы, ягъни кышын Алла дәрәҗәсенә күтәрелгән үсемлекләрнең кышын үлеп, инде язын терелү, менә бу Нәүрүз бәйрәме буларак билгеләп үтелә башлаган. Димәк, без 21 мартта табигатьнең терелүен бәйрәм итәбез. Шулай Уянуын дип әйтә. Уянуын, терелү, янәдән кабаттан терелүен бәйрәм итәбез. Һәм ул безнең язгы кояш торынлыгы шырына көненә туры килә. Тагын монда искәртеп үтәргә кирәк, Шәрык илләрендә, Үзбәкстанда, Төркмәнстанда бу бәйрәм хуҗалык эшләре башланып китү шырына килеп тоташа. Кайчан була инде бу? 21 мартта Аларда да шулай ук. Хуҗалык эшләре башланып китә. Хуҗалык эшләре башланып китә. Димәк, бүтән җирдә дә инде кояш белән көн көн белән төн тигезләшкән төн, ул инде Нәүрүз бәйрәме дигәнне без тәгаен әйтә алабыз. Нәүрүз ул безнең яңа елны каршылау, Нәүрүзне язның килүен, уянуын, табигатьнең уянуын билгеләп үтү бәйрәме дигән сүз. Борынгы заманнан килгән бәйрәм икән ачыкладык, бүгенге көндә республикабызда Нәүрүз бәйрәм ителәме? Нәүрүз бәйрәме 2009 елның 9 сентябрьдә ЮНЕСКОның матди булмаган мәдәни мирас исемлегенә кертелә. 21 мартта безнең Шәрык илләрендә, Төркмәнстанда, Үзбәкстанда ул рәсми рәвештә, инде Россия Федерациясендә, шулай Башкортстан, Дагыстан, Татарстан республикаларында билгеләп үтелә. Әле ялгышмасак, өстәвенә һәрбер милләт ел сайын үзләренең гадәтләрен кертәләр икән. Мәсәлән, Дагыстаннарда ушак ягып, ушак өстеннән сикереп чыгырга кирәк, һәм менә шул ушак өстеннән сикереп чыкканда, кыштан язга күчкәндә, табигать терелгән вакытта синең бөтен кайгы хәсрәтләрең янып юкка чыган дигән тәгълимат бар, мәсәлән. Бездә, мәсәлән, 1980 елда Совет чорыннан соң Нәүрүз бәйрәме беренче тапкыр республика күләмендә үткәрелде. 1992 елдан башлап ул тагы да активлашты, чөнки монда мәдәни культура милләтләр оешмалары ассоциациясе барлыкка килү белән бәйле. Инде 2014 елдан ул республика статусын алды һәм актив рәвештә халыклар дуслыгы йорты тарафыннан һәм мәдәният учрежденияләре хезмәткәрләре тарафыннан һәр районда диярлек бик актив рәвештә үткәрелеп килә. Рәхмәт. Рәмзия ханым, инде якынлашып килүче Нәүрүз бәйрәме белән сезне чын күңелдән котлыйбыз. Нәүрүз мөбарәк бат, кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашык. Көзгә малыгыз артсын. Узган елгы Нәүрүз бәйрәменең мизгелләрен кабат хәтердә яңартык. Хуш киләсең яз, хуш киләсең яңа ел, Нәврүз мөбарәк бат. يلي طاير بالهوا في منتورة وطاقة وصورة وخذني لعند دنيا. Быел язны кар һәм буран белән каршы алдык. Бәйрәм гадәттәгечә Казан ипподромы территориясендә үткәрелде. Татарстан Халыклары Ассамблеясы составына керүче милли мәдәни автономияләр бәйрәм кунаклары өчен махсус концерт программасы, милли стильдә бизәлгән чатырлар әзерләгән иде. Веселая атмосфера бывает. Төркиядә Нәврүз шулай ук бик күңелле үтә. Бездә гадәттә зур итеп учак ягалар. Аның аша буйдак егетләр сикерә. Шул рәвешле алар үзләренең көч-дәртен күрсәтә, кызларның игътибарын җәлеп итә. Каждый вторник у нас отмечают уже. Азәрбайҗанда Нәврүзгә бер ай алдан әзерләнәләр. Һәр шишәмбе бәйрәм чарасы үткәрелә. 19 һәм 20 мартта ярминкәләр уздырыла. Биредә безнең һәр районыннан азык-төлек продукциялар тәкъдим ителә. Менә бүген дә без халыкны җиләк-җимеш чикләвекләр белән сыйларга булдык. Вот у нас готовят сумаляк. Таҗикстанда бу көнне милли ризыклар әзерләнә. Бәйрәм табынының бизәге сүмәләк, икенче төрле аны будай буткасы дип атыйлар. Ялгышмасам, татарларда да мондый сый пешерелә. Сездә ул карга буткасы дип атала. Бүгенге бәйрәмдә эшләүче ашсу осталары исә сүмәләк, пылау һәм шашлык пешерәләр. Дәртле җырлар, биюләр бәйрәмгә килүчеләрнең берсен дә битараф калдырмады. Кояш кына, саран гына булса да, елмаймады. Әмма без аны бары бер табып, куып тотып, җылы көннәр сорап алдык. Каршы килмәде бугай үзе. Манзара
шундый Нәврүз кояшы белән язны якынайтты. Бәйрәм рухы, җыр һәм биюләр туңарга ирек бирмәде. Күңелләрдә һичшиксез яз җиткән иде безнең. Navruz mübarek bu! İmrozatan Navruz bu, her rozatan Firuz bu. Nevruz bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Size sağlıklar ve esenlikler dilerim. Xalqlarımızı da Novruz bayramı münasibətilə təbrik edirəm. Hamıya can sağlığı arzulayıram və bol-bol ruzi bərəkət arzulayıram. Bayramımız mübarək olsun. Манзара тапшыруы әлеге котлауларга кушылып сезнең барыгызны да тагын бер кат бәйрәм белән тәбрик итә. Нәврүз мүбәрәк бад. Бүтін дүния сәләмәтлек саклау оешмасы бәяләвенчә, һәр елны йөрәк кан тамырлары авыруыннан дөньяда 18 миллион кешенең гомере өзелә. Гадәттә, йөрәк ишемиясен өлкәннәр, картлар авыру дигән фикер яши. Ләкин бу дөрес түгел. Авыру төрле яшьтәге кешеләрдә очрый икән. Соңгы вакытларда авыруның яшәрүе күзәтелә. Шуңа күрә йөрәктә аз гына үзгәреш сизелү белән табибларга күренергә киңәш ителә. Сәләмәтлегебез турында сөйләшүне дәвам итәбез. Бүгенге темабыз турында сүз башлаганчы, иң элек тест үткәреп алдык. Менә хәзер бер бармагыгыз белән аяк балтырының эчке ягына, аскы өлешенә җиңелчә генә басыгыз. Кайсыгызның бармак белән басканнан соң балтырда чыкыр барлыкка килде һәм якынча 30 секунд чамасы торды. Бу тест безгә аякта шешенү бармы, юкмы икәнен әйтеп бирә. Балтырда бармак белән баскан урынында чыкыр барлыкка килсә, димәк аяклар шешенгән. Ә шешенгәнлек йөрәкнең начар эшләве, башкача әйткәндә йөрәк кан тамырлары җитешсезлеге билгесе. Йөрәк канны тулысынча кудырмый, организмдагы сыекча тоткарланып кала. Тын кысыла, аяклар шешенә, йөрәкнең хәле китә дигән сүзләр ишеткәнегез бардыр. Медицина телендә йөрәкнең хәлсезлеген йөрәк кан тамырлары җитешсезлеге дип атыйлар. Йөрәк төрле сәбәпләр аркасында хәлсезләнә. Беренче сәбәп югары кан басымы. Менә бу йодрык йөрәк булсын ди. Аңа басым булмаганда ул бернинди каршылыкка очрамыйча эшли. Ә инде кан басымы югары булганда аңа канны этеп чыгару өчен зур көч куярга кирәк була. Йөрәк мускулы арый, йөрәк зурая һәм кысылу сәләте кими. Икенче сәбәп, менә бу тамыр йөрәккә кислород һәм туклыклы матдәләр алып килә. Ул тыгылса, кеше инфаркт кичерә. Бу да йөрәкнең җитешсезлегенә китерә. Йөрәк кан тамырлары җитешсезлеген терапевтик һәм хирургик юл белән дәвалыйлар. Терапевтик юл белән дәвалаганда табиб белән киңәшләшеп дарулар кулланыла. Беренче төркем дарулар кан басымын төшерә торган, кан тамырларын киңәйтә торган препаратлар. Аларны ингибиторлар дип атыйлар. Икенче төркемгә организмдагы сыекчаны кудыра торган дарулар керә. Өченче төркем дарулар бета-блокаторлар. Алар йөрәкнең тибу ритмын бераз киметә. Йөрәккә ял бирә. Үзегезне саклагыз һәм сәламәт булыгыз. Йөрәк кан тамырлары авыруларынан авокадода сакларга мөмкин икән. Аның составындагы калий йөрәк эшчәнлеге өчен мөһим. Организмда су-тоз алмашын нормага китерә, стресска каршы торучанлыкны арттыра. Авокадоны кан басымы югары булганнарга ашарга киңәш ителә. Ләкин чис тартканда сак булыгыз. Кулларны иң күп яралау очраклары нәкъ менә авокадоны чис тартканда килеп чыга икән. Әле 10 ел элек без аңа барыбыз да шикләнеп карыйдык. Ә бүген инде аның сәламәтлек өчен бик файдалы яшелчә, дөресрәге җимеш икәнен беләбез. Бу авокадо. Бүген аның файдасы турында сөйләшербез. Көнгә бер авокадо ашау ябыгырга теләүчеләр өчен яхшы гадәт. Әйе, ул майлы һәм югары калориялы. Әмма ул клетчаткага һәм аминокислоталарга бик бай. Ә бу исә май катламнарыннан котылу өчен яхшы нигез.
Авокадо күз күрүен яхшырта. Моңа аның каротиноидларга бай булуу сәбәпче. Глаукома һәм катарактаны булдырмый калырга ярдәм итә. Көнгә бер авокадо ашап, организмдагы начар холестериннан да котылып була. Аның составында булган фолат кислотасы холестерин белән генә түгел, куркыныч, йөрәк, кан авыруларына каршы торырга да булыша. Авокадо гипертония авыруын дәвалау өчен дә яхшы. Авокадо соңгы елда бик әйбәт кулланыла. Халык яратып ала. Бик файдалы, бик тәмле. Авокадода йоды күп. Өлгермәгән авокадо алсагыз да бер чыгмагыз, үй шартларында ул бик яхшы өлгерән. Мәсәлән, аны алма яисә банан белән кагаз капка салып куярга мөмкин. Уландан бик тиз өлгереп чыгачак. Шулай ук җылы урынга куеп торырга мөмкин. Көнгә бер авокадо ашагыз һәм сәламәт булыгыз. Психологлар фикеренчә, берничә минут аквариумга карап тору кешенең нерв системасына уңай йогынты ясый, тынычландыра икән. Тынычланым, камерадан аквариум ясадым. Соңгы яңалыкларга караганда һәр өйдә аквариум булса да, кымшау итмәс. Илдә көндә ниләр барлыгын хәбәрләр чыгарылышыннан белербез. Яңалыклар белән танышкач кабат манзарада күрешербез. Исәнмесез, әссәламу алейкум, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Саулармысыз, хөрмәтләрбез. Манзара тапшыру вәгъдә иткәнчә үз эшен дәвам итә. Һәр кешенең бәхете үз кулында ди халык. Шулай булгач, алга омтылып яши алу, үз бәхетеңне булдыру үзе үк бер бәхет. Бу Корурман. Кәрим Тинчурин театры беренче татар фэнтези спектаклен тәкъдим итте. Премьерада Алина Юнусова булып кайтты. Чыктым аша күпер. Кайбер вакытта җөмлә төзелешендә килеп чыккан хаталар аптырашта калдырырга мөмкин. Шуңа күрә күпер аша йөрүләр сирәгәйсен өчен фотога Галимуллинга мөрәҗәгать итик. Biz әлегә кадәр айрым сүзләрнең яңгырашы, язылышы, кулланылышы турында сүз алып бардык. Хәзер инде җөмләләр төзелеше турында да уйларга вакыттыр. Бу мәсьәләдә дә безнең сөйләмебездә шактый гына кимчелекләр күзәтелә, һәм хәтта журналистларыбыз да моңа юл куйгалыйлар. Мондый җөмлә очрады күптән түгел газеталарның берсендә. Республикабызда берничә программа эшли авыл хуҗалыгын күтәрү өчен. Әйтергә кирәк бит инде гади генә итеп. Авыл хуҗалыгын күтәрү өчен республикада берничә программа эшли. Гади дә, ачык та, аңлаешлы да. Бер табибә киңәш бирә. Бәйрәм арасында кыздырылган ризыкларны читләтеп узыгыз. Монда инде ашамаска тырышыгыз. Ашамау хәерлерәк кебек итеп әйтергә кирәк булгандыр. Менә шуңа охшаш җөмләне автобуста да ишетергә туры килә. Йыгылуны чикләү өчен салондагы тоткычларга тотынып барыгыз. Бик авыр итеп оештырылган җөмлә. Гади генә әйтеп әйтергә була бит. Йыгылып ингәнмәс өчен салондагы тоткычларга тотынып барыгыз. Шул рәвешле җөмлә төзелеше ул безнең фикеребезне ачык, тулы итеп, аңлаешлы итеп җиткерүгә хезмәт итәргә тиеш. Моңа алга табан игътибарлы булсак иде. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Без кунагыбыз белән сәләткә нур булган йолдызлар әдәби бәйгесе буенча әңгәмә корырбыз. Ул Айгөл Вәлиуллина булыр. Айгөл, саумсыз, хуш килдегез. Исәнмесез, Айгөл. Белгәнебезчә, сез бу проектның җитәкчесе. Әйе, дөрес. Аның турында тулырак сөйләп китегез әле. Тарихы, нинди аның, кайчан башланган? Сәләткә нур булган йолдызлар проекты үз эшен 2013 елдан башлады.
Һәм аның төп максаты, әлбәттә, ул яшь авторларны барлау һәм аларның татар әдәбияты өлкәсендә иҗади потенциалын үстерү һәм әле дә шундый максат белән без эшлибез. Һәм быел Сәләткә Нурбулан Йолдызлар проекты 9-нчы тапкыр үткәрелә һәм ул Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы һәм Сәләт иҗтимагый фонды белән берлектә тарафыннан оештырыла. Һәм әле быел аның үзенчәлеге бар. Без фонд президентских грантов дигән конкурсның җиңүчеләре. Катнашучылар дигәндә, әлбәттә, сорау туа. Кемнәр катнаша ала әлеге чарада, бәйгедә? Яшь шикләүләре нинди? Шартларга килгәндә, әлбәттә, ул без һәрбер эшләрне кабул итәбез, ләкин яшь категорияларга килгәндә, ул 11 яшьлек балалардан алып, 22 яшьлек студентларга карала. Димәк, ул мәктәп укучылары да һәм студентлар да катнаша ала. Нинди жанрлар? Номинацияларга килгәндә 5 номинация без бар. Ул шигърият, балалар әдәбияты, чәчмә әсәр, публицистика һәм драматургия. 9 ел Темалар билгелеме? Нинди темалар? Юк, темалар, без темаларга шикләмибез, балаларны, яшьләрне алар теләгән темаларга яза алалар һәм нәкъ хәзер гаризалар кабул итү кампаниясе дәвамында алар һәрберсе берничә эшләрне җибәрәләр. Иң мөһим ул татар әдәбияты булсын. Әйе. Менә шул 5 номинация дидегез, 11 яшьтән алып 22 яшькә кадәр булган яшь үсмерләр катнаша ала дидегез. Димәк, менә шул 5 номинациядә инде җиңүчеләр билгеләнәчәк бит, шулай бит? Әйе, шулай. Беренчедән, хәзер гаризалар кабул итү кампаниясе башлана, икенче этабы булып, безнең заочный форматында безнең экспертлар шул эшләрне тикшерәләр һәм аннарысын инде финалистлар исемлеген билгелиләр. Һәм инде 17 апрель көнне безнең финалистларны без көтәбез. Җиңүчеләргә нәрсә бүләккә? Ел дәвамында күп кенә безнең спонсорларыбыз, әдәбияти партнерларыбыз бар. Ул безнең Камал театрында, Тинчурин театрында, китапларда, шуңа күрә шул бүләкләр булачак инде. Һәм инде минемчә иң зур, иң мөһим бүләк ул әлбәттә менә шул эшләрне эшләү һәм казыйлар белән бергә әңгәмә кору. Гаризаларны кая җибәрергә һәм әсәрләрне бәяләүче казыйлар кемнәр? Тулырак мәгълүматны һәм нигезләмәне безнең официаль шелтәрләре бездә Сәләт.biz сайтында күреп була. Анда шулай гаризаны тутырып та булырга мөмкин. Һәм инде төп шартларыбыз башта гариза тутыру һәм безнең почтабызга эшләрне җибәрү. Һәм инде казылар шурасыларына килгәндә, ул Татарстан Республикасының атказанган шәхесләр, шагыйрьләр, прозаиклар, журналистлар, редакторлар әлбәттә һәм инде мәдәният эшлекләре. Әлеге конкурста чиркан чыгалып, бүгенге көндә инде танылган булган шагыйрьләр бармы? Танылу алган шагыйрьләр? Әйе, ул әлбәттә безнең экспертлар, хәзер безнең жюрилар алар һәм шулай ук шәхсән әйтсәм, ул мәсәлән Алмас Мансуров, шулай ук китап авторы, шулай ук Татарстан Республикасының шагыйрьләр әгъзасы, Язучылар берлеге Язучылар берлеге әгъзасы һәм шулай Айгөл Абдрахманова, ул шул проектның шулай координаторы, кураторы. Менә шундыйлар бик күп алар. Алар хәзер гомумән безнең казыйларыбыз, экспертларыбыз. 9-нчы мәртәбә үткәрелә дидегез, моңарчы димәгән 8 ел үткәрелгән, яки 8 тапкыр үткәрелгән. Менә шул эшләр алар кая туплана, алар белән танышып буламы, китап итеп бастырыламы? Яисә инде алар эшләнә дә инде онытылып тузан астында каламы? Юк, әлбәттә онытылмый. Шул эшләрне без бергә туплыйбыз һәм аларны менә шул китап кебек электрон форматында да һәм быел әле шул печатный сборник форматында да шулай бастырырга өметләнәбез. Димәк, тагын бер кат шартларны искәртеп үтик. 11 яшьтән 22 яшькә кадәр балалар, укучылар катнаша ала. Әйе, шулай 5 номинация без бар. Сәләт.biz сайтына кирип гаризаны тутырып, безнең почтабызга эшне җибәрергә. Һәм инде тулырак мәгълүматны шулай сайтка кирип, нигезләмәдә укый аласыз. Һәм җиңүчеләргә әлбәттә кәттә бүләкләр. Иң мөһиме гаризаларны, ягъни эшләрне кайчан кабул итәсез? Әле дә гаризалар кабул итү кампаниясе дәвам итә. Әле тан ярты ай бар. Шуңа күрә 1 апрельгә кадәр без эшләрне кабул итәбез. 1 апрельгә хәллек эшләрне кабул итәсез дә, 17 апрельдә Алла бирсә җиңүчеләрне билгеләячәксез. Әлбәттә, тапшыруыбызны
дәвам итәр өчен сезгә бер сорау бирәс килә. Сез чәчәкләр яратасызмы, яратсагыз нинди? Әлбәттә яратам. Һәм идә һәрвакыт менә шундый чәчәкләр булсын дип ышанып калам. Миңа пионнар бик ошый. Бик зур рәхмәт. Эшегездә зур уңышлар. Сезгә дә һәм тамашачыларыбызга да хуш килсен өчен нәкъ чәчәкләргә багышланган сюжет тәкъдим итәбез. Йөрәк кан тамырлары авыруларынан авокадода сакларга мөмкин икән. Аның составындагы калий йөрәк эшчәнлеге өчен мөһим. Организмда су-тоз алмашын нормага китерә, стресска каршы торучанлыкны арттыра. Авокадоны кан басымы югары булганнарга ашарга киңәш ителә. Ләкин чис тартканда сак булыгыз. Кулларны иң күп яралау очраклары нәкъ менә авокадоны чис тартканда килеп чыга икән. Әле 10 ел элек без аңа барыбыз да шикләнеп карыйдык. Ә бүген инде аның сәламәтлек өчен бик файдалы яшелчә, дөресрәге җимеш икәнен беләбез. Бу авокадо. Бүген аның файдасы турында сөйләшербез. Көнгә бер авокадо ашау ябыгырга теләүчеләр өчен яхшы гадәт. Әйе, ул майлы һәм югары калориялы. Әмма ул клетчаткага һәм аминокислоталарга бик бай. Ә бу исә май катламнарыннан котылу өчен яхшы нигез. Авокадо күз күрүен яхшырта. Моңа аның каротиноидларга бай булуы сәбәпче. Глаукома һәм катарактаны булдырмый калырга ярдәм итә. Көнгә бер авокадо ашап, организмдагы начар холестериннан да котылып була. Аның составында булган фолат кислотасы холестерин белән генә түгел, куркыныч, йөрәк, кан авыруларына каршы торырга да булыша. Авокадо гипертония авыруын дәвалау өчен дә яхшы. Авокадо соңгы елда бик әйбәт кулланыла. Халык яратып ала. Бик файдалы, бик тәмле. Авокадода йоды күп. Өлгермәгән авокадо алсагыз да бер чыгмагыз. Үй шартларында ул бик яхшы өлгерән. Мәсәлән, аны алма яисә банан белән кагаз капка салып куярга мөмкин. Уландан бик тиз өлгереп чыга. Шулай ук җылы урынга куеп торырга мөмкин. Көнгә бер авокадо ашагыз һәм сәламәт булыгыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышы тәмам. Көннәрегез уңышлы үтсен, юлларыгыз хәерле булсын, күңелләрегезгә яшәү дәрте иңсен. Исән-имин күрешкәнгә кадәр сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләрбез. Манзара тапшыруның иҗат төркеме белән алып баручылары Ландыш Хусейнова һәм Алмаз Гәрәев сезнең белән сау булаша. Исән-имин булыгыз.